13 ноябрь көнне Кукмара районының Олимпос районында Кукмара милиция бүлеге җитәкчесе полковник Рифат Хайретдинов истәлегенә хоккей турниры үтте. Анда Кукмара, Саба һәм Менделеевск районнарыннан командалар катнашты. Ачылу тантанасында Кукмара районы башлыгы Сергей Дмитриев, Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннеханов, Кукмара районы Ичке эшләр министрлыгы бүлеге җитәкчесе Рамил Нургалиев һәм Рифат Хайретдиновның гаиләсе катнашты. Жители нашего района очень любят, ценят спорт и созданы все условия для того, чтобы заниматься. Рифкат Хайретдинов гомеренең 27 елын милициядә хезмәт итүгә багышлаган. Хезмәттәшләре аны җылы сүзләр белән искә алдылар. Кеше үзе китсә дә, аның турында якты истәлек кала. Рифкат Нуриевич турында гел яхшы сүзләр генә ишетергә туры килде миңа исә дәврендә. Шуңа күрә инде аның рухы дип әйтгәндә шатланып ятсын. Милиция җитәкчесе ул бик гадел, җаваплы, яхшы кеше иде. Турнир бик дулкынландыргыч булды. Тамашачылар бар игътибарлары белән уенчыларны күзәттеләр һәм яраткан командалары өчен җан аттылар. Мин бүген ВКХ командасы өчен җан атырга килдем, чөнки мин үзем дә МВД ветераны. Кайсы кешеләргә шунсы тар, үзебезнең малайлары өчен яклы инде МВД. Уен нәтиҗәләре буенча җиңүле Тимерхан командасы 2нче урынны ВКХ, 3нче урынны Метеор командасы яулады. Аларга кубок һәм истәлекле бүләкләр бирелде. Аслы Мөхәммәтҗанова, Руслан Мөбәрәкшин, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.